Hayırlı saatda hürmetli benim yaratkan Tuğan Tele telekanalının seyredip kire tapşırığının tamaşaşıları. Min tapşırığının avtırı hamalı parıştırısı hayırlılığına şın kömülden yine de tağın bir reportaj neşterge kiriştim. Әйе, ол біздің яратқан сүйген. Татарстан Республикасының халық артисті Вадим Захаровның концерті, достар. Әйе, нәқшушы концерттан мен сізге эксклюзив кадрларына матур біздің әңгәмәләребезне инде күрсәтергә керештем. Шуңа күрә әйдәгез, якынрак килегез, матур күтәренке кәйфләр телим сезгә. Нәq үзен хәзер сезгә күрсәтәм, дуслар. Сез сагынган, без сагынган, бик üzülеп көтеп торган инде аның бу концерты качан булыр микән Уфада да дип. Татарстанның халык артисты Вадим Захаров сезнең каршыгызда. Саумысыз, Вадим? Исәнмесез, Роза, исәнмесез. Хәерле кич безне яраткан хөрмәтле Башкортстан тамашачылары. Рәхмәт, Вадим. Без инде шул хәтле күп вакыйгалар булды сезнең тормышыгызда, озакы елларда. Без инде сезнең яңа мактаулы исемгә лаек булугыз белән котлыйбыз. Татарстанның халык артисты исеменә лаек булдыгыз бит инде. Шулай Уфада белүемчә беренче тапкыр сезнең соңгы концертыгыз, шулай бит? Беренче дип алыйк инде. Без аны теге җырлый башлаган вакытларда килгәләп куйгалаган вакытлар бар иде. Без алдан мин бер куйган бар иде. Нәтиҗәсе шуңа хәтле кенә булды һәм инде менә бу ел зурдан кабып инде нәрсәләр кыланып бетербез. Бик зурдан куптыгыз дисез дә, алайда исеменә тукталмышы мөмкин түгел, Вадим. Шоу түгел. Бүген концерт булачак. Ник шулай? Бу идея Айрат, дустым Айрат Ильясовның идеясы инде. Алдан ук мен әйтте дә, Вадим, менә мин концертларга синең бөтенләй берең әзер битти. Әйдә ди, нишәп ятасың син? Бер турымда гына теге бу кысап айтып, кузгалып китә алмыш тора бит әле бер машина җыңсыма бу кысап айтып торасың. Бөтенләй берне шу Айрат белән киңәшләшеп, бергә шундый бер концерт программасы төзедек һәм шоу түгел концерт дип атадык. Потому что нәрсә өчен шоу түгел? Бөтен кешеләр шоу бит инде. Шоу да шоу. Тормышта, Вадим, менә шушыларның кайсысын күбрәк эшләргә ярата икән? Сөйләргәме, җырларгамы? Качак шунда уйланып? Эшләргә. Бөтенесе бергә шулай бәйләнеп бара инде ул. Минем ничектер теге ясалма рәвештә бармый, булай тормышта да шундый инде. Кайбер кеше бит сәхнәгә чыгып артистлана теге мәймәшле инде. Тормышта бер төрле кеше булса сәхнәдә әкият сөйләп теге булмаган әйберне бар иттереп, безнең бөтен сөйләгән кызыклар да, бөтен фикерләр дә тормыштан алынган инде. Biz менә бүген Вадим Захаровның концертына килдек. Күптән көтеп алган концертыбыз. Аңа алда көннәрендә иҗади уңышлар телибез. Аның җырлары җанга рәхәт, йөрәкләргә май булып ята торган җырлар җырлый. Без бик яратабыз инде аның җырлаган җырларын. Аңа исәнлек, саулык телибез, гаилә бәхете. Алдагы елларда да халкыбызны шулай шатландырып, моңга күмеп иҗат итсен иде дип телим. Сез менә үзегезне бу тормышта гомумән шундый уңышлы һәм миңа бу уңышыма ирешергә бары тик минем ачыклыгым, ихласлыгым һәм гадиллегем булыша дип әйтә аласызмы? Әйтәләм шулай дип. 100% килешә алам. Чөнки мине хөрмәт итәләр шуның өчен, мин кешеләрне хөрмәт итәм, шундый кешеләрне тискәре энергиялы теге биратам кешеләр белән аралаша алмыйм. Минем янда бары тик үзем шикелле кешеләр. Дуслар, якыннар, барысы да үзем шикеллеләр. Менә 5 сүз белән үзегезне тасвирлагыз әле дисәләр, Вадим Захаров үзен ничек итеп ачыклар икән? Ничек үзен тамашачыларга танытыр икән? Гадилек беренчесе, ансын инде хәзер сорап та тормыйм. Беренче иң көчле сыйфатыгыз ул гадилектер. Салават абый бик ниттине мин соңгы арада сүкте дип әйтим мен инде. Вадим мәрхәтле гади булырга да конечно дип инде. Но ничәтәсең инде ул тәрбияң шундый булгач, ул тәрбиядән генә дә килмидер инде. Барыбер теге нәрсәләр аңлап ничектер фикерләү ул тора бара теге яшәгән сагын килә дияр бит инде барыбер да ничектер. Дөньяга карашым шундый димим. Ну ничек дип әйтим? Минем бактап үстермәделәр дә. Һәм миңа ул ничектер мин кайбер кеше үзен мактатканны яратам, менә мактаганны теге. Ой дип менә теге. Миңа менә шул җитеп җитми. Бу җегетләр кызлар да әйтәләр инде төркемдә дә Вадим Борисович ничек шундыйсың, менә әзрәк теге чыгып менә куллар чалып тора, менә кеше теге шулай әйтер дим. Менә миңа бирелмәгән нәрсәгә дә теге үзеңне ириттереп üstün koyu kimdendir. Менә безнең шуңа да концертта шундый. Тамашачы белән аралашып. Сәяхәт итәргә мөмкинлек белән, бер
Шу хәсрәтләрне оныттырып ял иттерә ала. Вадимне үлеп яратабыз, шул чаклы әйбәт, шул чаклы ул менә тыныч, шул чаклы ярдәмчел ул менә, шундай вообще изгелекле, шул чаклы матур җырлай ул менә, аның җырлары йөрәккә үтеп керә. Шул чаклы моңлы, шул чакланың сәхнәдә үзен тотышы да прям скромный инде менә, шул чаклы скромный, нык яратабыз. Менә мин аңарга бер пакет күчтән ашап килде әле мендерегә. Дуслар, ничек бар шулай? Индре башланды. Сәхнәдә инде экранда матур сүрәтләр, шигырь сүзләре. Вадим хәзер берничә секундтан сәхнәгә чыгачак. Һәм мин алар янәшәсенә дусларым, үзем генә беләм нәрсәләр кичергәнемне. Әйтерсең дә үзем хәзер 1000 кешелек тамашачы янәшәсенә чыгам. Һәрберсен яратам бит шуларны, шукынчыкларын дип әйтим әле. Субханалла, артистларымны яратам. Һәрберсе өчен дулкынланам, дусларым. Уңышлар, Вадим, сиңа да. Менә үз-үзегезгә гомумән киемнәргә, хушбуйларга акча жәллисезме, әллә чамалап кына тотасызмы, Вадим? Күбесен шунда хатын дейді инде, аларның да әзер ролі бар бит инде безнең тормышта, шуңа күрә. Аның белән киңәшләшеп инде, алай теге мен шаган әйберне алам да мин. Теге кысып нитеп мендәр астына акча җыйып отырам кеште. Запаслар җыеп алдагы көнне үлим әле ни буласын белмим әле дип, алай дип теге счетлар ачып яшәмисез. Булганын көнендә тотырга яратасызмы? Шулай бит мин принцип шундый. Вадим Захаровны яратып килдек, сөйнеп утырабыз. Бик сөйкемле, бик матур, бик чибәр. Шуны бу сәхнәгә басып, кочаклап, нык кына үбәсем килә. Мин дә шул хәтле яратам Вадим Захаровны. Бик матур йырлый, бик сөйкемле, бик просто күңелле, менә күренеп тора. Просто үзебезнең кеше икәне күренеп тора. Молодец. Бик зур рәхмәт. Ё-моё. Рустам Хасанов. Әле менә хатыныгыз дигәчәйме, үземдә аерым бер блок итеп гаиләгезгә тукталасым килгән. Сез аларны яшереп кенә шулаймы бик социаль челтәрләргә чыгармый гына инде саклап кына тотасыз. Ә бит барыбер дә менә сезнең уңышларыгыз артында сезнең таянычыгыз, терәгез, ул сезнең әлбәттә матур гаиләгез. Гаиләгез турында да таныштырып китсәгез, нәкъ безнең Туган тел телеканалының сер дип кенә тапшырган тамашачыларын, Вадим. Безнең Лариса белән икебезнең ни инде ул, бөтен әйберне чыгарып селкисе килми инде. Кайбер кеше бит инде күрсәтә, баласын туу белән инде менә минем баласы дип мин күстүгә бик ышана торган кеше. Ул безнең баштан узды, шуңа күрә. Безнең баланың башыннан узган әйбер, һәм дә без аннан бик ерагарак, шуңа күрә куркыбрак, сакланыбрак торабыз. Бөтен әйберне дәгән теге, кирәгенчә генә дип уйлыйм инде, кирәк. Шамалап кына инде, дозированный инде, мөршә әйткәндә. Лариса бүген кайсы өлкәдә нинди эшләр башкара гомумән? Минем хатын ролен башкара, балаларны яре, шуңа күрә минем күңелем тыныч, алар белән сәгатенә 20 тәүлегенә 24 сәгать. Мин кая микән балалар минем садиктан кем ала микән, мәктәптән кем каршылый микән дип, эшем пошмый, Аллага шөкер, шуңа күрә мин тыныч күңел белән чыгып китәм, тыныч күңел белән кайтып керәм өйгә. Кызларыгызга бүген ничә яшь, кайсысы нәрсә белән шөгыльләнә? Алай булай сезнең талант күчеп, берәрсе җырчы булырга җыенып, әзерләнеп йөрмиме анда? Олы кызга 12 яшь, 6 класста укый, кичкенәсенә 5 кенә яшь әле. Ансыз инде безнең бик зур өметләр баглыйбыз инде. Ул 3-4 балага тора торган бала. Стенадан да сикерә ул, бөтенчә сикерә. Шундый күрә әзер куркыбрак та инде. Ансыз кичкенәсе әзрәк җырга тартыла, биюгә, безнең теге профессиональ рәвештә берсендә минем әйткән сүзем әйтәм, балалар бу авыр юлны сайламасыннар, берәр нормальный профессия сайларга кирәктер дигән фикердә мин шуңа күрә.
Сезнең сүзләрне тыңлап мин шундый нәтиҗә ясыйм. Димәк, Вадим Захаров өчен иҗат юлы ул бик авыр юл. Нормальный эш түгел ул. Юк, монда әлбәттә беренче булырга кирәк, беренче буласың, или бөтенләй җырмый. Әгәр дә син менә бер җырсың әйткәне бар бит, әгәр дә син тавышың белән семьяңны ошата алмыйсың икән, үзеңне киендерә алмыйсың икән, тормышыңда бара алмыйсың икән, син җырчы кеше түгел. Сезнең әле барсы да түгел бар яклап та өлгерәсез, димәк сез чын җырчы. Гаиләне дә тәэмин итә аласыз. Бу иҗат юлы белән. Аллага шөкер. Вадимның концерты шул тиклем күңелле, халыкчан, рәхәт бара. Ул инде кызыкларында үзе шул хәтле үзенең тормышына матур итеп истәлекле итеп сөйли. Һәрбер җырының авторы белән аралашулары менә әлегесе мизгелләрдә шәпит турында, велосипед турында җыр һәм инде бу җырның да тарихы бик матур итеп аны безгә Вадим сөйләде. Әлегесе вакытта ул җырын башкара. Әлбәттә инде бу тамашачыларның күңелләрендә уелган җырларның берсе. Без яратып тыңлыйбыз бу җырны, Вадим. Рәхмәт сиңа чынлап та шундый гади булганың өчен, рәхәт булганың өчен. Һәм инде әлбәттә үзеңә генә хас көчле моңнарың өчен. Вадим Захаров бүгенгесе көндә берәр нәрсә белән килешмичә, берәр нәрсә өчен нык итеп борчылып яши микән? Әллә бөтен нәрсә белән дә канәгатьме? Канәгатьлек турында мин беләм, сез бик матур итеп шулай яшәргә яратасыз. Бәхетле кеше ул, канәгать кеше дип. Канәгать кеше бәхетле кеше дип әйтәм. Ну, дөмөк канәгать булып бетсәң инде үзеңнән ул аннары иҗатта тукталыр, тормышта тукталырга может. Гел канәгать булып бетергә ярамый инде. Ул иҗат кешесе һаман да теге яңа зәнләр, яңа җырлар өстендә эшләргә тиеш инде дип беләм инде. Шулай әкренгәнгә үзе бара инде минем теге тәкъдим күп булышалар. Ярдәм итүчеләр күп, чөнки мин үзем шундый. Үзем гел ярдәмгә килә торган кеше, булыша торган кеше. Теге әйтәләр бит сезгә бүләкне күп бирәләрме ул дип. Әйтәм, мин үземдә бүләкне бик күп бирәм, шуңа күрә миңа да күп бирәләр дип. Ну, нәрсә дип әйтим инде. Барыбер зәнүләр теге нигә бар инде менә шу. Менә бүген без прекрасный, чудесный русча әйткәндә ул бит крәшенчә әйтәйек әле, матур концертка килдек. Гөрләп бара, рәхәтләнеп бара. Зал инде шаугыр килә, кул чаба, бии, танцевай итә, рәхәтләнеп тыңлай. Без дә менә рәхәтләнеп тыңлап, күңелләребезгә рәхәтлек алып, шушы концертны карап кайтырга булдык. Карайбыз әле, биебез, җырлайбыз бергәләп, кул чабабыз. Карагыз әле, Вадим Захаров өр-яңа матур костюмын киеп чыкты. Костюм бит инде баймы шундый. Ну, образ белән карасаң бит яңа образ, яңа костюм. Костюмнарны Вадим гомумән кемнәр белән киңәшләшеп тектерәсез, заказа? Бу националь крашен киеме, крашен җырларыннан торган бер блок була. Шуңа гына. Ярый, уңышлар сезгә. Менә шулай инде сара ярчыларга өсәрендә алыштырырга, кыяфәтләрне дөрестләп төгәлләп бетерергә, ялда итеп өлгерергә кирәк. Чыгыш белән чыгыш арасында. Ул арада безнең белән дә сөйләшеп өлгерергә кирәк. Рәхмәт инде үзләренә. Түземнәр, сабырлар, ашыклар, рәхәтлек минем кебек. Айрат, сез борчыласызмы? Ой, вообще, мен Вадимнан да күбрәк борчылам, по-моему. Бүген сез концертның оештыручысы, режиссеры бик якын дустым Айрат бик яхшы киңәшләр бирде миңа бу тамашаны оештырырга дип. Дөресме, Айрат? Нәкъ шулай булды. Мен вообще күп артистларга киңәшләр бирәм. Алар тыңлыйлармы соң? Менә алар тыңлый башладылар хәзер. Сезне тыңлыйлар һәм аларның иҗатларында үсешләр бара, шулай бит, Айрат? Менә күреп торасыз бит инде. Әйтәгә, була бит шундый кешеләр, үзләренә одеялны тарта торган. Ул менә Әнвәр Нургалиев белән 2 ел эшлибез бит инде. Кайбер кешеләр бар шундый, типа, ну, Әнвәрне мин күтәрдем инде дип әйтергә мөмкиннәр. Юк, инде анысы алай түгел, ләкин үзебезнең киңәшләр белән, үзебезнең сценарийлар белән, үзебезнең ниндидер яңалык кертү белән концерт программасын яхшырту өстендә эшлибез дип әйтәм. Вадим чөнки ничә ел Уфага кермәкче иде, ничә ел Татарстанда концертлар җыймакчы, ләкин менә быелгы концертны Казанда күрсәткәннән соң, кеше шуны килеп караганнан соң бөтен җирдә тавыш таралды. Вадимның концерты әйбәт икән. Шоу түгел концерт дип исем уйлап чыгардык. Действительно шоу түгел, менә дигән күңелле теге гаилә концерты. Шуңа күрә кеше ярата, Аллага шөкер. Шулай итеп алга таба да үсешләр булсын иде дип нитәбез, тырышабыз, киләсе елга яңа программа өстендә эшли башладык. Менә шул. Эстрадада артистларга хәзер үсер өчен спонсорлар кирәкме? Һәм алар сезнең бармы?
Окша керек инде бүтүн жерге теге окшасыз гына бит бүтүндөй бир чоңа курулуп бара бит деп айтам инде. Өзүңдү таанытыр үчүн азыр бирден бир бушлый бир интернет. Жол гына калды. Бүтүн теге радио, телевидение бүтүнүсү төлөп. Элбетте окша керек инде, ал Яшын Батырына бир түгел. Ижатка күпме акча саласыз? Шунсы сезге койтамыз мына концертларыгыз менен теге баланс бармы бүгүнкү күндө? Бар инде, булуп тура инде, шу барыбыр теге мәҗлесләрдә ничек эшләрсең бит инде. Бул өзүн оправдать инде, ул дөрес иттерип куллана белсәң әлбәттә. Тик кайбер кешеләр дөрес иттерип куллана да белми бит. Менә уйлый, мәсәлән, бу җырга басым ясыйм дип әйтә дә инде, ул җыр популяр булып китә алмый мәсәлән. Әзрәк теге шулай киңәшләр нәр бирүче булса әйбәт инде барыбыр да. Вадим Захаровка бүгүнкү көндө үзең турында китап язар дисәң, ул китапның исеме ничек аталыр һәм иштәлеге нәрсә турында булыр? Аның процессы бара безнең. Ул турында мин әле сөйләгәндә әйткәндә юк, сезгә беренче тапкыр әйтәм, китап турында минем шушы җыр иҗат иткән дәврдә инде кызыклы хәлләр булган, кемнәр белән очрашкан, менә шул тә исемен әйтә алмыйм әлбәттә. Ну, анда шул күп фотографиялар белән матур гына бер китап эшләргә җыенабыз Алла бирсә. Исеме әле бармы? Исеме юк әле. Худой рахматы, минем тәхликләргә булган хәлләребезләр финалист дигән шикелле чыкты. Сездән күптән көтәдер инде Вадимның контактта интернет шелтәрләрендә карыйбыз, нитәбез, гашыйкбыз аның иҗатына. Шакмагыш районыннан килдем, менә Уфада билеты сатыла дигәчтендә беренчеләрдән булып мин алганмындыр билетны мөгаен. Аңа иҗади уңышлар, тауларга менсен, менәсе үрләре биек булсын. Шушылай алкышлар белән генә сәламәтлектә, гаилә бәхетендә үргә бик яратабыз. Безнең Уфаны шушылай үз итеп гел килеп торсын Алла бирсә. Зур итеп рәхмәт аңа. Ну, Вадим брат, крәшенчә әйтәбез инде. Яңадан килүегезне көтеп калабыз Алла бирсә. Киләбез, җырлай киләбез синең концертны карарга. Ничек инде Татарстанның халык артисты Вадим Захаровның концерты «Бас әле станга» дигән җырсыз булсын, дуслар. Бергәләп җырлыйсы килә. Менә күп артистлар белән эшләүче режиссер буларак Айрат, Вадим белән эшләүнең нәрсәсе менә сезгә рәхәтлек бирә? Менә изюминкасы, фишкасы. Вадимның изюминкасы шунда, нәрсә әйтәсең, шуны эшли. Аңлаучан. Аңлаучан, тыңлаучан, аңлаучан, җиңел, рәхәт. Әйтәбез, менә шулай эшләйбез дип, менә шулай эшләйбез, все. Әйттем, бетте, все. Башкалар белән эшли башласам, булай әйтәбез, юк, мин алай эшләмим. Юк, булай кирәк түгел. Әйтәм, юк, шулай кирәк. Барыбер ахырдан үземчә була, ләкин шушы нервны камшату. Айрат Ильясовны тыңлагыз, аның белән бергә эшләгез. Сезнең иҗатыгыз, иманым камил, үсештә булачак, алга барачак. Чәчәк ата. Мы с удовольствием пришли сюда. Спасибо ему огромное за такое удовольствие. Мы с удовольствием смотрим этот концерт. Искренне рады, что пришли. Гадәттә, Вадим бит инде җырчылар безнең ниндидер музыкаль инструментта уйный беләләр, әйме? Я булмаса аларның менә иң беренче бала чагында уйнарга өйрәнгән ниндидер инструментлары була. Менә сезнең тормышта ничек бу? Миндә дә бар инде, мин үземчә генә уйныйм, только мин сәхнәгә чыгып уйный торган кеше түгел. Гармонда да, гитарада да. Гитарада да уйныйсыз хәттәки. Ох, Вадимны гитараларда бер мәлне күрү бәхете, бәлки татыр концертларда шулай бит. Ансы булырга мөмкин. Гомумән инструментта уйнаумы, әллә җырлый белү сәләте сезнең тормышта беренчеләрдән булып ачылды? Менә ансын әйтә алмыйм. Ну, 5 яшьтә мин гармонда уйнаганны хәтерлим. Чөнки бабай миңа гармон алып биргән иде 5 яшьтә. Менә шулай дуслар, ничек бар шулай? Куркып киттем, музыка беткәч сүнде дип торды шуңа. Менә шулай инде, бер шулар мәшәкатьләр, төрле уйлар артистларның башларында тагын шул сер итеп кенә тапшыру йөри, баш ватабайны сораулар биреп. Яра ачыламагыз инде, Вадим. Сез гомумән тиз ачылана торган кешеме? Тиз кыза торган кешеме? Ну, сәбәбе булса, 5 минуттан суына торган. Тиз кыза, тиз сүнә. Белеп калыгыз дуслар. Все, Вадим, узатабыз.
сертификат тапшыру дуслар. Инде шулай сәхнә артындагы бөтен кызыклы мизгелләрне сезгә күрсәтергә тырыша. Иң мөһиме яратып чын күңелдән сезнең өчен. Vaqtlıca boşa gittiler de birbirlerine taşlap gittiler. Esim Kama benim yanında kaldı. Günahlarım buldu kişirdik. Bire olsa aklı verirdi. Esim günah darı ışırdık. Gitsem koysam oşarıma ezir. Kiyerime ezir yuvalgan. Hatta bitmez tavuk şüplese de senin işin karşıya koyunma. Bir şuayda gülüp uzatasın. Karşılıysan baklar şekilde. Yığılanla beni көтерерге ең бірінші болып сен келдің. Вадим, менә концерт барышында да сөйлейсез әйбет, социаль челтәрләрдә дә бик күп аралаша, менә шулай дип әйткән, шул әйтмешә шулай дип әйбет. Күп кешеләрнең, шәхесләрнең, бөек шәхесләрнең сүзләрен сез менә тамашачыларга да җиткерәсезме? Ә бүгенге көндә сез кем белән капма-каршы менә, кара-каршы утырып рәхәтләнеп сөйләшер идегез? Әйдә булсын 3 кеше ул. Кемнәр алар? Bilmeyeyim de yani. Әни белә сөйләшенде. Шул вакытлар булса дип, үкенеп тә куясың инде кай вакыт. Әни белә утырып сөйләшерим. Булай калай капма-каршы утырып сөйләшү кешеләр бар инде. Санап китсәң, бер-икәү генә дип әйтеп булмый шуңа күрә. Менә бүгенге көндә менә шуның белән сөйләшерим дигән, әле андый кешеләр юк димәк. Менә бу керәшен җырларын җиткерергә кирәк. Бәлки тагында тирәнрәк әйтергә кирәктер керәшеннең моңы. Нинди каян килгән моң ул? Нишләп моңлана ул? Шул кадәр моңая. Без мишәрләрне моңлы дибез, шулай бит. Хәйдәр Бигичевлар ягын, ул якларны сөйлибез, ләкин менә бу да бер феноменаль күренеш ул керәшен моңы. Һәм шуңа да бәлки ул шулай популяр, кинәт кенә популяр булып китә аладыр. Вадимыбыз уңышлар, сәламәтлек һәм киләчәктә дә шулай безне шатландырып торсын иде. Зак итеп. Озак, күркәм. Менә Фәрдә Кудашева 80 яшькә җиткәндә дә 7-8 җырлый иде. Фәрдә белән без бик якын булдык инде. Һәм истәлекләр дә бастырдык. Гомер гелбергә булдык. Менә һәм Фәрдә инде соңгы көненә кадәр җырлады. Менә шуңа күрә мин озын, озак, күркәм, моңлы иҗат гомере телим безнең Вадим Захаровка. Менә тагын бер шкафны ачып җибәрәсеңме сөйләйме? Мужик кешенең аның киемнәре, менә сездә дә шулайдыр ул. Я иң өске полкада урнашкан оймы? Я иң остагысында менә. Бардыр малай, точно. Менә шуның теге өстәгесенә урындыкка басып алулары шикеллерәк иде. Менә шул иелеп, минем сыманнарга коллары авырганып туры килә инде. Быйылгы концертта инде Салават абыйга сөйләшеп торабыз да. Вадим безнең шундый залга җитте дә, яшьти бер иелгәч патинканы бәяргә дип, айда бай каранам дип берәр шикне яшәр бер егет. Ну зато хатын кызларга тәртиптә инде мана бешектә дип куелган, тигез иттереп матур итеп. Ну берәр җиргә бара башласаң, Захаров менә нешева дип. Әйе, дуслар, шоу түгел, шын мәгънәсендә концерт, тантана иде. Вадим Захаров үзе көлдерә, үзе җырлый, үзе инде қолны да шаптыра дип әйтү һич урынлы булмас, чөнки тамашачы үзе шундый ләззәтләнеп, һәрбер аның чыгышыннан соң ихлас алкышларын белә китәләр. Вадим Захаров концертында тагы да бер матур бизәк булып, әле үзенең яңа гына чыгышын тамамлады. Альбина Абрамова, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр, сәнсез. Альбина, сез ничек килеп беләктегез Вадим Захаровның төркеменә, үзегез сөйләп китсәгез иде.
Біз Вадим абай белән 2012 елда Туым жындызы дип исемләнгән Крашен фестивалендә таныштык. Һәм инде менә таныштык, аралашып киттек һәм беренче курстан башлап Вадим абый инде мине үзенең концертларын алды һәм инде Аллага шөкер 8 ел дәврендә без бергәләп тату гына, матур гына эшләп киләбез. Бик зур рәхмәт Вадим абыйга. Вадимның кеше буларак кайсы сыйфатлары сезне сокландыра икән менә? Бит инде сез аны сәхнә артында да күрәсез, сәхнәдә дә шулай бит 8 ел бит инде байтак кына вакыт. Әлбәттә. Беләсезме, менә Вадим абыйның аның изге күңеле, улы йөрәге, чыннан да ул киң күңелле кеше. Ул, беләсезме, мин әйтер идем, бик үзенчәлекле кеше дип, үзенчәлекле шәхес дип әйтер идем. Чөнки ул изге йөрәкле, киң күңелле, улы җанлы кеше дип әйтер идем. Хөрмәтле дуслар, Татарстанның халык артисты Вадим Захаров шигырьләрне дә бик матур оста итеп сөйли икән. Башта ул тормыш иптәшенә багышлап матур шигырь юллары бүләк итә. Аннан соң инде аңа матур мәхәббәт турындагы җырын үреп безгә әле бүләк итә. Искиткеч, матур, мәгънәле һәм иштәлекле. Формада, шушы форманы тотыр өчен нәрсә эшлисез, Вадим? Бер нәрсә дә эшләмим. Просто җырлыйм гына, бер нәрсә эшләгән юк минем. Теге дөрес туклану, анда физик күнегүләр, спортзал ничексең? Кичкенәдән мәктәптә яратмадым мин спортзалларны, шуңа күрә ненавижу спортларны, шуңа күрә карамыйм да мен телевизорда. Я карыйм. Хоккей дип кемдер җаната, футбол дип. Юк, җанатмыйм да, карамыйм да. Һәм сез бүген үзегезнең шушы буйсыныгыз белән канәгать һәм бәхетле, шулаймы? Ну, канәгать кеше бәхетле кеше диләр әлбәттә. Канәгать булгач инде, конечно. Иң мөһиме сәламәтлек булсын, шулай бит, Вадим. Әлбәттә. Вадим Захаровның бүтін җырларын яратабыз. Бір сүз калмады менә башта. Вадим Захаровка бүтін ок теләкләр. Түлке җырласын да җырласын. Җырларын үй тавышын да яратабыз. Короче, җырласын да җырласын, анарга ок юллар. Біз Бәләбәй шәһәреннән яратып килдек, шул кадәрле сагынып, һәрбер интервьюында карыйбыз, передачаларында карыйбыз. Хөрмәт итәбез, яратабыз, һаман моң чишмәсе сайыкмасын, һаман артып торсын, бәхетле гаиләдә яшәсен, балалары исән имин булсын, кызлары. Уңышлар һәр вакыт. Уңышлар телибез, зур уңышлар телибез Вадимга. Сезнең бала чагыгызга кайтсак, әйме, калдымы сезнең хәтерегездә берәр менә шундый конкурста җиңеп, шундый сөенеп, "Ох, мин артист булам" дигән карар кабул иткән мизгилләрегез? Мин бер вакытта да җиңү урыннары яуламадым. Беренче, икенче урыннар бала чакта инде конкурсларга йөрделәр. Бит мәктәптә укыганда гына булды бу, район күләмендә. Анда да икенче урын булды. Шуңа мин укырга гел мине зональный турдан чыгып калдыралар, тегендә Казанга килгәч беренче турдан чыгып калдыралар. Конкурста инде финалга хәле барып җиткән вакытлар бик аз булды дип әйтәм инде. Но студент булгач, икенчеме, өченчеме курста укыганда мин гран-при алдым. Ягымлы яз дигән фестиваль. Да, студентлар арасында оештырыла торган фестиваль иде ул, конкурс. Мин анда гран-при яуладым, шул истә калды. Уку мизгилләренә тукталсак та, Вадим Захаровның бик кызыклы булган, әйме, Вадим, ничә ел укыгансыз әле сез безнең теге тамашачыларга кыскача гына сөйлисе килә, концертта булмаган тамашачылар әле бит әле аны белмиләр. Миңа шулай туры килде, мин 3 ел беренче курста утырып калырга туры килде миңа. Сезнең начар укыганлыгыз аркасындамы? Юк, начар. Сезнең талантыгызны бәяләп бетне аркасында. Булгандыр, ансы да үземдә дә гаеп бар инде теге. Мин аңламадым үземнең кая килеп элеккәнне, менә шул гына башта. Миңа ул ни булды, авыр бирелде, шуңа күрә мин 3 ел менә беренче курста укыдым.
Hem min doказал. Әтияне алдында да min doказал. Мен кім үмітлер бағлады. Мен бүгінгі күн білен мен доказал деп айтасы келе. Қорықмайшы. Мен бүгінгі күнде халық артисті. Халық артисті Вадим Захаров бүгін үз-үзіне неше үш кеңеш берер еді екен? Көбірек сілкенерге. Мына жыл бір кеңеш все. Әне ете тұрған емәрхім. Яшау үшін яшар үшін ошау үшін яшамайық істеп тұр. Шынды ирақ енді. Шынды ирақ болсан енді. Бірсі сілкенерге, көбірек харакатланырға. Рахмет сізге, Вадим. Шынды ішкірсіз, рахат жауапларыңыз үшін, шынды концертіңіз үшін, рахмет болғаныңыз үшін Уфа сізні күтті келесі елларда да. Роза, сізге рахмет. Мені шынды матур тапшыруға. Енді келесізде шолай интервьюлар аласыз. Бізді халық білен тоңытушы сіз битінде. Шуңа көре бик зор рахмет. Бұл тапшыруғыз сіздің ұзын ғұмырлы болсын. Шолай бізді тамашашылар білен якыннан аралаштырып, таныштырып, шулай яшәргә булсын бергә концертларда, матур бәйрәмнәрдә генә күрешик. Татарстанның халық артисті, яратқан жыршыбыз Вадим Захаровның концерті Уфа шәһәрендә шаулап, гүрелеп, қойнар итеп, мадур итеп узып китә дуслар. Тамашачыларның кайтып китәсе килми, басып кул чабалар. Әйе, Вадим, син бу кеше алкышларга лайыксың. Рәхмәт сиңа булганың өчен, рәхмәт җырларың өчен, рәхмәт шунда яхшы җиңел энергетикаң өчен. Ә мен инде тапшыруның алып барыш сырасы хәйрле түгел бер генә атнага сезгә саулашам. Сау-сәламәт булыгыз, һәр вакыт күңелләрегездә позитив дулкыннар уйнасын.